Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри ва ахлул уқдатан мин лисани яфкаху каули. Нәрсә турында сөйләшәбез? Аллаһ турында. Әлхәмдүлилләһ. Әйе. Бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте инде менә шундый мәчет. Шундый мәчет, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә кирәк. Монда мәчеткә кергәч рәхәт. Бу инде агач, агач мәчетләр бүгенге көндә күп түгел, әз инде. Аннары Аллаһның рәхмәте әйтәсе килә имамыбызга, Ринат абыйга инде, дип әйтәбез, әлхәмдүлилләһ, чакырды. Мәчетне инде һәрвакытта да хәрәкәтләндереп торырга кирәк. Мәчет бар икән, ул тик тормасын. Мәчеткә кешеләр килсеннәр, мәчеттә намаз укысыннар, мәчеттә дәрес алсыннар, вәгазь сөйләнсен. Менә безнең Яңа Йөрек авылында күпме мөмкинчелек бар, тырышабыз инде аны хәрәкәтләндерергә. Шулай ук айга бер безнең куелган инде вәгазь кичәсе. Менә безгә килә аласыз, аны телефонга да язабыз, ишетә аласыз, күрә аласыз, әлхәмдүлилләһ. Вагазчылар киләләр, чакырабыз. Әзерәк акча да түләп җибәрәбез, шунда юлга, юл расходларына алар киләләр бит инде, әлхәмдүлилләһ. Вагазлар сөйли, кешеләр килә. Но әле яшьләр бик әз әле күренә. Яшьләр әзрәк күренә. Или яки яшьләр алар бөтенесе Казанга качып беттеләр инде. Әз калды безнең монда яшьләр инде. Либо аларга ирешеп бетмәгән дин инде. Либо теге картайгач кеше бит инде күбрәк уйлый башлый теге дөнья турында. Ә яшьләр бит инде күбрәк уйлый дөнья турында. И шул сәбәпле бәлки әле аларга килеп тә җитмәгән. Ә дин ул безнең өчен кечкенәдән үк уже кирәк. Кечкенәдән үк кирәк. Ни өчен? Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи хәдистә килә, 7 яшьтән намазга өйрәтегез ди балаларны дими. 10 яшьтә уже мәҗбүри укысын ди. Бу бит зря әйтелмәгән. Ул бит Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйткән. Аллаһ Тәгаләнең илчесе аңар Аллаһ Тәгалә әйткән. Рас Аллаһ әйтте икән, әгәр дә шул аны эшли икән, ул ике дөньяда да бәхетле булачак. Бүген көндә, менә бүген вагазыбыз булачак именно шул турында. Шөкер турында һәм бәхет турында. Бөтенебезнең инде бәхетле буласы килә, шулаймы? Киләме бәхетле буласыбыз килә бит. Ә нишләптер без күрмибез. Бөтен кешенеке бәхетле буласы килә, но кемдәдер бәхете бар, кемдәдер юк. Ни сәбәпле микән шулай? Чөнки һәрбер кеше бәхетне үзенчә уйлый. Исерек бәхетне аракыда тапкан. Ни өчен ул исерек? Чөнки ул бәхетне шунда күрә. Аракыны арып алып кара аннан. Он, син килеп чыгасың, получается, самый первый враг аңар. Шулаймы? Потому что как будто син аның бәхетен тартып алган кебек буласың. Наркоманнарны алыйк инде. Ни өчен ул наркоман тоже бәхетле буласы килә? Ну, бәхетне шунда тапкан инде. Без күрәбез, ул анда бәхет таба алмый. Аракыда да без күрәбез, без бит, без бит инде акылыбыз бар, күрәбез. То, что ул исерткеч нинди нәрсәгә алып килә, наркомания нинди нәрсәгә алып килә. Аннары кемдер бәхетне мәхәббәттә таба эзли. И карагыз, бер хәзрәт әйтмешли, мәхәббәт бетсә, бәхете дә юкка чыкты, все. Ни өчен яшьләр теге мәхәббәт өчен кул салалар үз-үзләренә? Чөнки мәхәббәт булганда бәхетле булды. Как мәхәббәт юкка чыкты, сразу бәхете дә юкка чыкты. Һәм ислам диненең галимнары бүгенге көндә әйтәләр, кеше бәхетле булсын өчен ди, Аллаһ белән элемтә җитми ди. Аллаһ белән элемтә җитми. Менә шунда икән ул бәхет. Ә кая табарга ул Аллаһ белән элемтәне? Ничек аны эзләргә? Коръән аятлар бар, шул буенча инде. Беренче Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Инна фи халки самавати вәл арди ва ихтилафил ләйли вән нәһар ләаятин ли улил әлбаб. Әлләзин язкурун Аллаһа кыяман ва кугудан ва аля җунубихим ва тәфәккәруна фи халки самавати вәл ард. Раббана ма халакта һаза батила субханaka факина азабан нар. Али Имран сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә 190-191 аятләрдә Дөреслектә күкләрнең һәм җирнең барлыкка килүендә ди, һәм төн белән көннең алышуында бик күп аятлар, могҗизалар бар ди, уйлый, фикерли белгән кешегә. Кайсылары, әлләзин язкурун Аллаһа, кайсылары ди, Аллаһ Тәгаләне искә төшерәләр баскан килеш ди, утырган килеш ди, яткан килеш ди, Вәтәфәккәруна фи халки самавати вәл ард. Һәм күкләрне һәм җирне барлыкка килүендә ди уйлыйлар, фикерлиләр ди. Раббана ма халакта һаза батил. Раббыбыз Аллаһ, син моны болай гына тик кенә барлыкка китермәдең. Субханәкә, син бөтен кимчелекләрдән пак, факина газабәннар, шуның өчен безне таму газабына сакла дип дога кылабыз. Менә моның якынча тәрҗемәсе шулай булды, тәфсире. Хәзер моны аңлатырга тырышам, иншалла. Аллаһ Тәгалә әйтә, дөреслектә ди, күкнең, күкләрнең һәм җирнең барлыкка килүендә Аллаһ Тәгалә безгә куша тирә-юнь уйларга, фикерләргә. Менә безне бит инде совет заманда үстек, шулай бит? Сез бигрәк тә инде. Мин дә шунда эләктем инде, совет заманында мәктәптә укыдык. Безне нәрсә өйрәттеләр ул заманда, Аллаһ юк дип. Үлдең дә беттең дип әйттеләр. Кеше маймылдан дип әйттеләр. Әмма ул батыл килеп чыкты, ягъни ялган. Әле мин өйгә кайткач та әле мәктәптән әни белән спорлаша идем. Әни миңа әйтә ди, кеше Аллаһ Тәгалә, то есть кеше балчыктан дип әйтте ул, адәмнән. Мин әйтәм, юк, маймылдан дип әйтә идем. Мәктәптә бит инде акыллы кешеләр безне укыталар. Уйлыйсың бит инде ул акыллырак әнидән караганда. Ә үскән саен аннары аңлый башлыйсың, Аллаһ бар икән. Мин үзем дә ничек дингә килдем, 23 яшь ул вакытта. Ул инде ул 24 ел элек булды инде. Ул вакытта вообще теге дин зур дәрәҗәдә түгел, мин инде үзем Поляныкы, Вятский Поляныкы. Мин эшләгән идем автоколоннада инде. Автоколонна эшләгәндә анда теге мин охранник булып эшләдем. Сторож булып инде. Мин белән бергә бер бабай эшли иде. Аның исеме Вазих абый иде, ул хәзер вафат инде. Аллаһ Тәгалә аның урыны җәннәттә булсын инде. Амин. Шул мине дингә өндәде инде. Иң беренче. Шунда бергә без заступать итәбез бер сутки инде. Ул механик, мин сторож. Бер сутки бергә эшлибез инде. Ул үзе белән ниндидер китап алып килә иде, дини китап. Иске китап анда дини йолалар дигән микән соң, ниндидер китап инде. Ул миңа әйтә ди, улым, Аллаһ бар ул ди, Аллаһ бер ул ди. Давай бүген бер генә аят, сүрәме анда бер дога өйрәник әле ди. Ул аның артык гыйлеме дә юк. Артык высший математиканы белми ул. Менә самое главное дингә өндәгәндә дә кирәк ихлас күңел белән әйтте дә, мин каршы килмәдем. Хотя мог спорлашырга, юк, каршы килмәдем. Ничектер аның сүзләре шулай йомшак кереп китте миңа. Мин әйтәм, ярар, әйдә, доганы өйрәнин инде алайса. Каршы килмәдем. Но мин ул вакытта бит динне беләсе килмәде инде. Яшь, яшь инде. Ул кая кая динне беләсе килә инде ул вакытында. Ярар, бер доганы өйрәндем. Вроде Ихлас сүрәсе булды микән, ул Кул хуаллаху ахад или Әлхам булды, истә түгел инде. Укыйм, укыйм, укыйм. И сизәм то, что чыннан да что-то ниндидер көч бар, какой-то внешний инде име, ярдәм итеп тора. Аны тагын өйрәндем, тагын өйрәндем. Аннары мәчеткә йөри башладым җомгага. Аннан биш вакыт намазга бастым. И чыннан да Аллаһ Тәгаләнең күңелгә салгач, йөрәккә шушы иманны инде. Икенче төрле тормыш башланды. Вообще башкача. И чыннан да шулай ал менә Аллаһ Тәгалә безгә куша күкләргә карарга, җиргә карарга. Кем аны барлыкка китерде? Менә шундый кагыйдә бар индеме, үзеннән үзе әйбер барлыкка килә алмый, аның хуҗасы бар, ясаучы бар. Менә бу өстәлне кемдер ясады. Үзеннән үзе өстәл бит инде раз барлыкка килмәде бит инде ул. Менә телефонны кемдер ясады. Мәчетне кемдер төзде. Телефонны алсак или компьютерны алсак, ул бит бик катлаулы, шулаймы? Без аны аңлап та бетермибез. Аны бик специалистлар гына белә, гыйлемле кешеләр. Анда ниндидер детальләр бар анда эчендә инде. Әгәр дә мин, мин сезгә әйтсәм, шушы компьютер, телефон алды да үзенең детальләр бергә җыелды да и раз случайно на бараха килде. Моңа ышанып буламы? Юк. Ә кешенең дә бар компьютеры бит, шулаймы? Менә монда башта. Кайсысы катлаулырак? Бу компьютермы или бумы? Кешенеке, әйе. Ә ничек без моңа ышанмыйбыз, что ул үзеннән үзе барлыкка килде, килгән икәнен? Ә моны ышанабыз. Случайно, кеше случайно барлыкка килде, алды да и все, примерно. Ни из ничего инде. Аннары үлде дә бетте шуның белән. Не может быть такого. Коръәндә Аллаһ Тәгалә бер аятьтә әйтә, ничек кешене барлыкка китерде. Аллаһ Тәгалә әйтә, иң беренче кешене, ди, балчыктан барлыкка китердем, ди. Кемне ул? Адәмне. И шуның кабыргасыннан алып кемне барлыкка китерде? Хатын-кызы Хаваны. И шушы ике дөньяга, ике кешедән, ди, дөньяга кешеләрне чәчтем, ди. Ир-атларны һәм хатын-кызларны, ди. Аять бар шундый. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә Әл-Муъминун сүрәсендә, Шуннан соң, ди, без кешене, ди, бер тамчы итеп яхшы урынына урнаштырабыз, ди. Нәрсә ул яхшы урын? Ана карны. Аннары шушы бер тамчыдан, ди, без оешкан кан ясыйбыз, ди. Шушы оешкан каннан, ди, без, ди, нәрсә ясыйбыз? Чәйнәлгән ит ясыйбыз, ди. Аннары сөякләр барлыкка китерәбез, скелет. Сөякләргә ит кертәбез, ди. Аннары кеше рәвешенә кертәбез, ди. Әл-Муъминун сүрәсендә Аллаһ та шулай дип әйтә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хәдисендә бар, пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу әйтте, 120 көн ана карынында кеше мәет була. Мәет бит шулаймы? Аннары кеше терелә башлый. Ни сәбәпле шулай? Чөнки Аллаһ Тәгалә фәрештәне җибәрә, җан белән җан кертелә, и кеше терелә. Бу могҗиза түгелме? Кеше юк иде. И раз кеше баракка килде. Теге бер китапта укыган идем или бер вагазда тыңлаган идем икән. Бер гарәп хәзрәт бер вагазда шундый вагаз сөйли. Бер араб семьясында җиде бала булган икән. Э, хатыны сигезенче балага узган. Бөтен балалар уйлый башлаган, э, хәзер шушы бала сигезенче ничек ана карыннан чыгар микән ди. Ә 4 яшьлек бала, кыз инде ул. Ул әйткән, чыгун-то понятно ничек чыга, а вот как он туда попал, ди, мне непонятно, ди. Ничек кеше анда керде? Бу муҗиза түгел, муҗиза. Менә Аллаһ Тәгалә безгә уйларга, фикерләргә куша шушы. Шуның өчен Коръәнне укыганда бар шундый сүз әт-тәдәббур дигән. Әт-тәдәббур уйлап, фикерләп уку Коръәнне. Уйлап, фикерләп уку Коръәнне, тәрҗемәсен, тәфсирен алып, болай гына түгел. Теге аптырыйлар, ни өчен бүгенге көндә Теге кайбер абыстайлармы, кайбер муллалармы бозык. Үзе ашта Коръән укый, үзе талашып йөри. Ни сәбәпле шулай? Чөнки ул әле намазга кайчан басты? Уйлап карыйк әле, ул может 70 ел или 60 ел буе э, совет заманында яшәгән атеист булып. Намазга басты, ул сразу үзгәрә аламы? Үзгәрә алмый. Аның өчен вакыт кирәк, аның өчен үзен үзгәртергә кирәк. Ә үз-үзен үзгәртер өчен кирәк Коръәнне укырга, чтобы ул Коръән калебка кереп, калеб инде ул йөрәк, бөтен пычракны алып чыгарырга тиеш ул аны. Ә безнең Коръән укып, ә ул өстән генә кереп китә дә китә все. Укыйбыз. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин рахманир рахим малики яумиддин Аллаһу акбар Аллаһу акбар. Ассаламу алейкум рахматуллаһ. Все, бетте шуның белән. Ана бетермәде, нәрсә укыды вообще? Ни өчен ул намазны укый? Кем каршында басты ул намаз укыганда? Моның өчен гыйлем кирәк бит. Моның өчен уйларга, фикерләргә кирәк. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә куша. Күкләр һәм җирнең барлыкка килүендә ди, аннары төннең белән көннең алышуында карый хәзер төнгә, көнгә. Әгәр дә галимнәр әйтәләр, төн булмаса, Температура төн булмаса инде, җир йөзендә шундый зур дәрәҗәгә җитәр иде дип әйтәләр, что без монда яши алмыйбыз. Төн булмаса ничек без ял итәр идек? Әгәр дә һәр вакытта да, әгәр дә наоборот булса инде, төн булса, көн булмаса, температура төшәр Без монда яши алмас идек. Һәм ничек без Аллаһ Тәгаләнең нимәтләрен эзләр идек, ничек кәсеп итәр идек, ничек яшәр идек, әгәр дә көн булмаса? Ә бу Аллаһ Тәгаләнең зур нимәте төн дә бар, көн дә бар. И монда Аллаһ Тәгалә әйтә, Ләаят ли улил әлбаб, уйлый торган, фикерли торган кешеләр өчен, ди, бик күп могҗизалар бар, ди. Без карыйкмы күкләргә, төнлә йолдызлар бар. Кем аны ясаган, шундый матур? Кем аны барлыкка китергән? Карыйкмы җиргә, шундый матур җирне, безгә яшәргә шундый мөмкинчелек бирде Алла, монда Аллаһ Тәгалә. Кем аны ясаган, кем аны барлыкка китергән? Үзеннән үзе җир барлыкка килми бит инде ул. Үзеннән үзе кояш барлыкка килми бит инде ул. Әле ул гына түгел, кояшка куйган расписание. Бармы кояшның расписаниесе? Или он сам по себе йөри ул? Үзе как захотел чыкты, как захотел керде, мәсәлән. Юк бит. Шул кояшка карап бит намаз расписаниесен төзиләр. Үз вакытында чыга, үз вакытында бата. Көн саен шулай үз вакытында чыга, үз вакытында бата. Ел дәверендә шулай кабатлана постоянно, шулай бит инде. Сорау шундый, ә Акояш ул бит инде андый акыллы түгел, ә кем аны куйган кояшка шундый расписаниесе? Что ул соңга да калмый, иртәрәк тә чыкмый. Ә бит кеше ясаган әйбердә бит анда соңга да кала. Самолетлар, мәсәлән, автобуслар соңга да кала, или иртәрәк тә килергә может. Ә моның расписаниесе төп-төгәл, кояш ничек куелган, шулай йөри. Шунча Аллаһ Тәгалә безгә куша уйларга, фикерләргә шушы буенча. Әлләзинә язкуруна кыяма, кайсылары, ди, искә төшерәләр Аллаһ Тәгаләне баскан килеш, утырган килеш, менә хәзер без утырганбыз, яткан килеш, ди. Вә тәфәккәруна фи халки самавати вәл ард, һәм уйлыйлар, фикерлиләр, ди, күкләрнең һәм җирнең барлыкка килүе буенча, ди. Раббана, Раббыбыз Аллаһ, син моны болай гына тик кенә барлыкка китермәдең. Күкләр болай гына түгел, җир болай гына түгел, моның үзенең максаты бар, ни өчен ул моны барка китерде? Кеше өчен барка китерде икән. Хайваннарны буйсындырды кешегә, кояшны буйсындырды кешегә, айны буйсындырды кешегә, бөтен әйбер хезмәт итә кешегә. Фәрештәләрне буйсындырды кешегә. Без Коръәннән беләбез бит, Аллаһ Тәгалә Адәмне бар кылды бит. Кушты сәҗдә кылырга. Адәмгә фәрештәләр сәҗдә кылды, иблис кылмады, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. И шушы аяттан без беләбез, то, что Аллаһ Тәгалә кеше Адәм баласын өстен куйды, фәрештәләрдән дә икән. Сәҗдә кылырга кушты. И шуның өчен Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, кешенең дәрәҗәсе төрлечә булырга может. Либо ул фәрештәдән дә өстенрәк булырга может. Либо хайван кебек булырга может. Либо хайваннан да өстенрәк булырга может. Кешенең дәрәҗәсе. Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә Коръәндә. Аллаһ Тәгалә әйтә, кешенең дәрәҗәсе менә өстенрәк була фәрештәләрдән дә кайчан, беләсезме? Кайчан ул Аллаһка гыйбадәт кыла. Ә кайчан ул гыйбадәт кылмый, хайван дәрәҗәсенә төшә, һәм хайваннан да астанрак төшә. Менә теге бер хәзрәт шундый мисал китерде. Кешенең дәрәҗәле буласы килә, шулаймы? Погоны булса, или анда теге, теге, нәрсә әле, кабинетта аның фамилиясе, исеме асылынып торса, бу инде дәрәҗә, шулаймы? Андый хайван да бар икән, который дәрәҗәсен тота. Бер хәзрәт аны сөйләгән вагазында, ул арыслан икән. Арыслан ди, ул теге сарык кебек, теге кәҗә кебек артына чапмый икән. Ул аны дәрәҗәне түбәнчелеккә төшерү була. Ул зурак, крупнорогатый скот артына чаба икән. Менә Аллаһ Тәгалә аны чагыштыра, кем дәрәҗә артына чаба икән, хайван кебек. Хайван аны адашканрак кем була? Берәр нинди хайван наркоман булганы бармы? Тәмәке тартканы бармы? Аракы эчкәне бармы? Күрәз бармы хайван тарт тартып йөри бернинди тәмәке? Юк. Кеше тарта. Кеше наркоман була, кеше аракы эчә. Менә аннан да астанрак төшеп китә икән. Әгәр дә без телибез икән, зуррак дәрәҗә Аллаһ каршында, Аллаһка гыйбадәт кылырга кирәк икән. И шушы аяттан галимнар әйтәләр, Аллаһ Тәгалә зерә китерми, баскан килеш, утырган килеш һәм яткан килеш Аллаһны искә төшерәләр. Баскан килеш кешенең психологиясе бер төрле. Басып ул либо сөйли кешеләргә, либо ул тәкәббер булырга может. Утырган килеш ул гыйлем ала. Яткан килеш либо ул йокларга җыена, либо ул авырта. И менә шушы өч положениедә кеше Аллаһ Тәгаләне искә төшерә. Аллаһ Тәгалә искә төшергәч, нәрсә Аллаһ Тәгалә күңелгә тынычлык сала икән? Күңелгә тынычлык сала. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә шулай дип әйтә, әгәр дә сез күңелгә тынычлык таба алмасагыз, ди, мине искә төшерегез, ди. Күптән түгел больниста ятарга туры килде инде. Эч, эч авырту белән. Анда поджелудочная железа белән инде, анда почкалар белән. Эч авырта да авырта, нишләргә белмисең. Больницада да ятасың, нишләргә белмисең, дарулар да кайвакытны булышмый. И шул вакытта да тәсбих тотып, Аллаһ Тәгаләне зикер итеп йөрисең. Зикер итәсең, итәсең, итәсең. Күңел әле тыныч тынычланмый. Күбрәк итәсең. Озак, ярты сәгать, может, бер сәгать, аннары күңел тынычланып китә. Бер хәзрәт вагазында сөйли тоже, э, хәзрәт ди, күңел тыныч түгел ди, самолет очарга куркам ди. Миңа нишләргә ди. Э, китап бар шундый, иң кирәкле догалар дигән. Русча ул крепость мусульманина була инде. Шуны тоттырды ди, тоттырдым ди, мә укы. Укый, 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 что-то булышмый ди. Бар куркам ди, самолет очарга ди. Хәзрәт әйтә, күбрәк укы дип әйттем ди. Укый, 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 озак укыды ди. Все ди, менә хәзер инде тынычланды ди. Моны белән инде хәзер үлсәм дә була инде ди. Менә Аллаһ Тәгалә күңелгә тынычлык сала, кайчан син сеңдереп Аллаһ Тәгаләне искә төшерәсең. Ә безнең ни өчен күңелләребез тынычланмый, намаз укыйбыз бит инде. Нишләп тынычланмый күңел? Чөнки без тәнебезне намазлыкка китердек, ә күңелебез намазлыкка түгел. Кая ул күңел йөри? Кибеттә йөри. Әйтегез, тагын кая йөри? Күңел. Базарда йөри. Ашарга әзерләп йөри. Әйе, тормышны уйлый намаз укыганда. Ә бит Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, намаз уку ни өчен Аллаһ Тәгалә намазы безгә бирде? Аллаһны искә төшерер өчен. Ни өчен галимнәр әйтәләр, Аллаһ Тәгаләне искә төшерү зикр өч төрле була икән. Тел белән, күңел белән, өченчесе икесе бергә. Тел белән дә, күңел белән дә. Иң түбән дәрәҗә тел белән. Икенче дәрәҗә күңел белән. Иң зур дәрәҗә күңел белән дә, тел белән дә. Ну без тасбих тартабыз инде. Субханалла, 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 субханалла. Үзебез әллә нәрсә турында уйлыйбыз инде. Нәрсә ул субханалла? Нәрсә, какой мәгънә килә монда? Субханалла дигән сүз Аллаһ Тәгалә бөтен кимчелекләрдән пак. Аллаһ Тәгалә бөтен кимчелекләрдән пак. Аллаһ Тәгалә бөтен кимчелекләр бар. Субханалла, субханалла. Күңелгә сеңдереп, субханалла. Менә шулай әйтергә кирәк. 33 тапкыр әйткәч, күңелгә рәхәт булып китә. Әлхәмдүлилләһ, нәрсә ул әлхәмдүлилләһ? Аллаһны мактыйбыз. Без Аллаһны искә төшерәбез. Аллаһ Тәгалә әйтә, мине искә төшерсәгез, ди, мин дә сезне искә төшерәм, ди. Менә әгәр дә безне представим, Минниханов искә төшерде. Путин искә төшерде. Ә бу Аллаһ Тәгалә патшаларның патшасы. Президентларның президенты Аллаһ Тәгалә безне искә төшерә, без аны искә төшерсәк. Аллаһ Тәгалә әйтә, мине эчтән искә төшерсәгез, ди, мин сезне эчтән искә төшерәм, ди. Әгәр дә тышта, ди, ягъни халыкка, менә сез менә хәзер вагаз сөйлибез. Мин дә сезне теге фәрештәләр каршында искә төшерәм, ди. Менә бу бик зур дәрәҗә, Аллаһ Тәгаләне искә төшерү, Аллаһ Тәгалә безне искә төшерсә, ул бик зур дәрәҗә. Мәсәлән, без намазга бастык, Аллаһ Тәгаләне тел белән әйтәбез. Но күңел әллә кая йөри. И шуның өчен без намазда ләззәтен, рәхәтен таба алмыйбыз, чөнки күңелебезне китерә алмыйбыз. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хәдисендә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, шундый специальный шайтан куелган, аның исеме Хинзаб. И шушы шайтан намазга баскач килә икән кешегә. И уйлар китерә. И главное, бер китапта укыган идем, ул уйны только тәкъдим гына итә, предлагать итә. Ә шушы уйны кеше үзе развивать итеп китә. Сәлам бирде, ой, рәхәт булып китте. Нәрсәләр уйлады теге. Намаз эчендә инде. Теге бер хәзрәт әйтә, тоже вагазда сөйләгәндә, мин яратмыйм ди, әгәр әйдә инде тиз генә намазны укып ал ярар. Как будто теге бишенче тәгәрмәч кебек. Әйдә, Аллаһу акбар, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, все булды. Монда килеп кысылды намаз, ни туда, ни сюда. Базарга барасы бар, кухня эшлисе бар, телевизор карыйсы бар, озакламый сериал башлана. Һәм монда намаз килеп кысылды. Нишләргә инде? Аллаһу акбар, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Була рәхәтне хәзер. Все, хәзер сериал карасан да була, базарга да барсан да була. Намаз арта калды бит инде, все, эштән төште бит инде. Менә безнең намазыбыз. Әгәр дә намаз шундый булса, кешенең намазга басасы килми, и ул йөк була. Да, Коръәндә Аллаһ та шулай дип әйтә. Аят бар шундый. Намаз уку ди, зур йөк ди, йөк ул ди. Иллә мәгәр кем намазы хушук белән укый ди. Хушук ул эчтәге бирелеп Аллаһ турында уйлап укый. Ә нишләргә соң, кайчан безгә шайтан төрле уйлар китерә? Әгуду билләһи минәш шайтани раҗим дип сул якка итәбез и дәвам итәбез. Тагын килә икән, ул вакытта уже уй белән тырышабыз аны кертмәскә, шушы уйларны. Аллаһ турында уйларга. Ибр хәзрәт тоже сөйли вагазында, әгәр дә безнең хушыгыбыз ди эчтәлек 50 процентка хәтле җитсә ди, Намазда шул хәтле каты ләззәт сизәчәкбез, ди, что намаздан чыгасы килмәячәк, ди. 50 процент хотя бы китерсәк. Тырышыйк, тырышыйк намазны. Тәһарәтне дә алып була. Намазлыкка да басып була. Мәчеткә дә килеп була. Но намазны хушук белән укырга иң авыр шул. Аллаһ турында уйлап намаз укырга. Ә именно ләззәт, именно бәхет намазның эчтәлегендә икән. Намазның эчтәлегендә. Карыйк Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу ул бик бәхетле булган намазга баскач. Аңар хәбәр иреште икән, аңар кемдер үлде дип, сәфәрдә булганда, диядән төшмичә, сразу же нәфил намазын шунда укыды. Безгә берәр ни хәбәр килә икән, авыр хәбәр, бәла-каза килә икән, берәр ни авыр хәбәр ишетәбез. Без нәрсә әйтәбез? Инна лилләһи вә инна иләйһи раҗиун. Берәр кеше үлсә, дөресе дә без Аллаһныкы һәм без аңа кайтачакбыз дип индиме? И ул вакытта тырышырга кирәк хотя бы нафил намаз укып куярга. Чөнки Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу иң беренче нафил намаз укыды. Чөнки ул намазда күңел тынычлыгы тапкан. Ә без таба алабыз микән, кайчан безгә бәла-каза килә намаз, намазга баскач, или ул турында уйлыйбыз микән? Менә безгә тырышырга кирәк намазны тыштагысын гына түгел, эчтәлеген дә зур, зур дәрәҗәгә китерергә. Менә әйттек бит инде, галимнәр әйтәләр, зикр була тел белән, Күңел белән һәм тел белән күңел белән дә. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләне зикер итә бирәбез, әлхәмдүлилләһ, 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 субханаллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, аның өчен савабы була. Хәтта без күңел белән дә аны искә төшермәсәк, савабы була. Но күңелгә ул тәэсир итмичәк. Синең күңелең йомшармаячак. Аллаһ Тәгалә безгә күңелне йомшартыр өчен бирде зикерләр, тасбихлар, Коръән уку, намаз уку. Ул күңелне йомшартырга тиеш. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә бит, күңелләр ди, таш кебек ди алар, каты ди, аннан да катырак ди. Аны йомшартып була именно Аллаһ Тәгаләнең зикере белән искә төшерү. Икенче дәрәҗәдә күңел белән искә төшерәбез Аллаһ Тәгаләне. То есть телсез, мәсәлән, тел әйт белән әйтмичә дә күккә карап, Аллаһ Тәгалә турында фикерләп уйлап, табигатькә чыгып, Аллаһ турында уйлап, менә нинди матур табигать дип уйлыйсың, кем моны барлыкка китерде, Аллаһ та барлыкка китерде. Но тел белән дә, күңел белән дә бу Аллаһ Тәгаләне искә төшерәсең. Лә илаһа иллаллаһ, лә илаһа иллаллаһ, Аллаһтан башка илаһ юк, Аллаһтан башка илаһ юк дип. Менә бу лә илаһ иллаллаһ турында тоже бер мисал китерәсе килә. Менә никахларда булабыз бит инде, әйме? Сез дә буласыз. Анда беренче лә илаһ иллаллаһны әйттерәләр имамнар. Аннары инде хакларын сөйлиләр, кемдер сөйли, кемдер сөйләми. Бар иң өстен Аллаһның хакы, аннары әти-әни хакы аңлатырга кирәк. Ир хакы, хатын хакы, бала хакы, туганнар хакы бар, күрше хакы бар. Эштә булган эшли эшлисен, анда үзенең хакын бар. Җәмгыятьнең хакы бар. Бөтен җирдә үзенең хаклары бар. Аның өчен Аллаһ Тәгалә каршында без соралаячакбыз, иншалла. И менә бу лә илаһ иллаллаһ сүзенә килгәндә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте бит, кемнең соңгы сүзләре лә илаһ иллаллаһ була диде, ул кая керә? Җәннәткә керә диде. Но бер галимнан сораганнар. Ибн әл-Адхам бугай и аның галимнең исеме, элекке заманда яшәгән инде, зур галим. Лә илаһ иллаллаһ бит иҗмахның ачкычы бит, дип сораганнар. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте шулай дип, Лә илаһ иллаллаһ, ягъни Аллаһтан башка илаһ юк, иҗмахның ачкычы диде. Ә галим нәрсә дип әйтте? Шулай диде. Лә илаһ иллаллаһ, лә илаһ иллаллаһ иҗмахның ачкычы. Но сез внимательно карагыз, ди, игътибар белән, ди, шушы ачкычка. Аның бит тешләре бар, ди. Шушы ачкычның тешләре туры килсә генә, ди, син замокны ача аласың, ди. Менә лә илаһ иллаллаһның да тешләре бар, шартлары бар. Аны үтәсәң, үтәсәң генә, син җомахка керә аласың. Беренчесе гыйлем. Иң беренчесе гел гыйлем кирәк, килә бөтен җирдә. Гыйлемсез гамәл дөрес булмый. Син должен, ничек Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху гамәл кылды, намаз укыды, шулай итеп укырга. Алай итеп укымасаң, Аллаһ кабул итми. Беренчесе ихлас, икенчесе пәйгамбәр саллаллаху аны эшләгән булырга тиеш. Менә менә бу лә илаһа иллаллаһ дигәндә Менә шушы без иң беренче аны иман китереп, беренче гыйлем алырга тиеш. Аннары гыйлем алганнан соң шикләнмәскә тиеш шушы сүзләргә. Нык ышанырга тиеш инде. Аннары шикләнмәгәч, аны йөрәк белән кабул итәргә тиеш. Кабул итмәү ул була нифак, монафиклык. Кем тел белән лә илаһ иллаллаһ әйтә, но күңел белән ышанмый, ул була монафик, монафик икейөзле дип атала инде. Тыштан ул мусульман, эчтә кәфер. Моңар Аллаһ Тәгалә әйтә, иң каты газап ди. Менә кабул итәбез, кабул иткәннән соң инде без нык каты ышанабыз, аннары килә буйсыну. Намаз уку, ураза тоту, хаҗ кылу менә шулай. Әгәр дә шушы шартлар туры килсә генә, ә еще мәхәббәт бар, аны ярату. Шушы шартлар туры килсә генә, җәннәт ачы ачкыла. Җәннәтнең ишеге ачыла иншалла. Ә болай ачылмый. Әгәр дә син лә илаһ иллаллаһны әйттең икән, но намаз укымыйсың. Куркыныч хәл инде бу. Куркыныч хәл. Моны исбатларга тиеш намаз белән. Ураза тотмыйсың икән, тоже куркыныч хәл, исбатламыйсың ураза белән. Бу чөнки Аллаһ Тәгалә кушкан әмерләре. И менә бер мисал китерәсе килә шушы лә илаһ иллаллаһ буенча. Э, шундый авыл бар, Туембаш дигән име, ишеткән бардыр. Кукмара районында. Анда бер хәзрәт бар иде, ул вафат инде хәзер. Аның турында сөйләгәннәре. Аның исеме Габдулхай абый. Ялгышмасам, 10 ел буе имам булып торды, 90 яшьтә вафат булды. Аллаһ Тәгалә аңа озын гомер бирде. И ул имам булгач, ул мәхәллә өчен кайгырды. Ул гел уйлады, ничек шушы мәхәлләгә, шушы мәчеткә кешеләрне китерәсе микән дип. Һәр вакытта да э, теге телефон тотып, телефонга шалтыратып, бөтен кешегә шалтыратып чыккан мәчеткә кил дип. Аны әйтәләр, Җәлил хәзрәт тә үзенең авылында, ди, һәрбер кешегә кереп чыккан өч мәртәбә, ди, и дине аныткан, ди. Чтобы кыямәт көнендә, ди, акланыр өчен Аллаһ каршында. Имам, чөнки ул җаваплылык тота авыл каршында. Менә имамның җаваплылыгы бар. Шуның өчен әйтәм, имам ул тырышырга тиеш менә шушы мәчеткә кешеләрне тартырга, төрле уйлар, төрле юллар табарга. И менә бу имам Абдулхай абый итек тә баскан, бәлки түшәгәндер дә, беләбез бит инде, нәрсә ул итек басу, авыр эш. Шуңа карамастан, биш вакыт намазга мәчеткә йөргән. Аның мәчете примерно мәчет белән йорт арасы бер километр тирәсе примерно булгандыр. Уйлап карагыз, биш вакыт намазга бер километр туда, бер километр обратно, биш вакыт намаз. Ун километр көненә йөргән. Менә без теге сәламәтлек өчен тырышабыз, анда тояклар белән йөрибез, шулаймы? Бу касаться итә күбрәк иратлар инде, иратларга инде. Өйдән мәчеткә кил, мәчеткә кил, намазга. Сиңа күпме савап була, и күпме сиңа сәламәтлек тә була моңар. Пожалуйста, сиңа савап та бар, сәламәтлек тә бар. Кайбер бабайларга әйтәсең, теге таяклар тотып йөри, но мәчеткә килми. Ну, ул мәчеткә дә килә ала бит таяклар тотып. Намаз укып китеп, кире кайтып китә ала. Мин үзем тоже мәчеттән 350 метр яшим, ерак түгел. Но биш вакыт намазга йөрсәң, 3 километр ярым килеп җыела бит. Күпме сәламәтлеккә файда килә бит. Анда йөреп. Тем более иртә белән барсаң, иртә белән иң саваплы, иң әле теге сәламәтлеккә бик файда китерә торган йөрү. Аны бер хәзрәт сөйли тоже теге индийцлармы или китайцлармы теге йогалар самый иртә вакытта йогалар ясыйлар икән. Без самый намаз укыган вакытта. Һәм безгә Аллаһ та самый шул вакытта йога ясарга кушты, намаз укырга. Ул безнең йогический упражнение бу. Шулай бит? И, пожалуйста, сиңа менә монда сәламәтлек тә бар, и савап та бар. Аннары шушы имам турында Җәлил хәзрәт сөйли инде. Җәлил хәзрәт әйтә, бер вакыт шушы Туембаш авылга килдем ди, э, мәдрәсә ачарга. Ул инде ничәдер ел элек булган, может, 7-8 ел элек булган микән инде. И шушы имамга, хәзрәткә, Әбдухай абыйга тоттырдылар ди микрофон. Сүз бирделәр инде. Ул ди, нәрсә дип әйтте ди, 75 процент мәчеткә йөри инде ди. Менә ничек теге 25 процентны мәчеткә китерәсе инде дип әйтә ди. Җәлил хәзрәт әйтә, безнең ди мәчеткә 75 процент йөрсә ди халыктан ди, без әле бик каты сөенер әле ди. Ә ул теге 25 процент өчен кайгыра, ничек аны мәчеткә китерергә микән ди. И Аллаһ Тәгалә аны ничек бүләкләде үлгәндә. Менә бу бик зур бүләк. Бик зур бүләк, валлахи. Ул коронавирус белән авыртып үлеп китте инде. 90 яшьтә. Ничек үлде ул? Сөйләгәннәре миңа аның килене белән бергә яши, малае белән бергә яши инде. Кил, э, малаена әйткән, улым, мине мунчада коендыр әле дип әйткән инде. Может, сизгәндер, үләсен. Ул аны коендырган. И малае тышка чыгып китте, үзенең эшләре белән эшләргә. И шушы бабайның килене чакыра, кер әле, кер әле, ди, тиз генә, безнең әти белән сәр булды, ди. Малае керде генә, ди, лә илаһ иллаллаһ дип кычкырды да, ди, үлеп тә китте, ди. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва кемнең соңгы сүзләре лә илаһ иллаллаһ була, ди, ул оҗмахка керә, ди. Ә бөтен кеше әйтә аламы ла илаһ ла илаһ иллаллаһны? Юк. Бөтен кеше әйтә алмый. Но ла илаһ иллаллаһ дип әйтмәсән, үлсән, ул не означает, что син әле җмахта булмыйсың. Буласың, иншалла. Просто бу ла илаһ иллаллаһ дип әйтеп үлү ул зур привилегия Аллаһ каршында. Ул уже өмет була, что син җмахка керәсең, иншалла. Зур өмет була. Аннары шушы ла илаһ иллаллаһ буенча тоже никахларда әйттерәләр аны бит инде. Монда бер хәзрәт вазытына Рамил хәзрәт Юнусның ул сөйли. Элек инде ул ничәдер дистә ел элек, может 20 ел элек, может 30 ел элек булган микән инде ул, может 25 ел элек булган микән. Никахка чакырдылар ди. Анда катнаш семья килеп чыкты. Монда егете татар, ә кызы урыс. Никах та дөрес була. Потому что Аллаһ та Коръәни Кәримдә әйтә, өч дингә өйләнергә ярый дип, ир кешегә инде. Теге муслимәгә, христиан булган кешесенә, кызга инде, һәм ягут. Ә киресенчә ярамый, ягъни кыз муслимә булса, мусульман, ул ата только мусульманга чыгарга тиеш, ату никах дөрес түгел. Никах дөрес түгел. Но монда никах дөрес була. Никах дөрес булса да, барыбер мин тәкъдим иттем ди кызга исламны кабул итәргә. Теге кыз әйтә, ну что для этого нужно сделать? Әйтәм ди, ну ля иляха иллаллах надо произнести. Ну, хәзрәт, ничего же сложного нету, ди. Произнесу, ди. Мин, хәзрәт әйтә, бар просто слово, Ахмат бүлмәгә керде, Ахмат чыкты, это просто сүз. Ә Ахмат керде, Ахмат чыкты, шаһитлык син бирәсен, син свидетель. Бу икенче дип әйттем, ди. Ярты сәгать мин ля илаха иллаллахны аңлаттым, нәрсә ул. Аннары бу кыз әйтә, ди, хәзрәт, можно я с мамой посоветуюсь, ди. Чыгып китте, ди, посоветовалась, керде, ди. Хәзрәт, можно я все-таки христианкой останусь, ди. Менә аңлаткач. Ә то әйтәләр бит, үзе исламны кабул итте, үзе тәре асып йөри. Ни өчен шулай? Чөнки ул э, аңламыйча аны әйтте. Аңламады, аңар аңлатучы булмады. Ул белмәде, үзенең динен ул күбрәк ярата. Потому что гыйлем юк ислам дин буенча. Әле безнең татарларда гыйлем юк әле, без аны белмибез нәрсә ул вообще. Әле никахта да көчкә чак әйтәләр, лә илаһ иллаллаһны. Ә ничек җомаха керергә маташа алайса? Который лә илаһ иллаллаһны көчкә чак әйтә. Аннары тоже бер шәһәрдә эшләгәндә, э, монда хәтта килгәнче мин Татарстанда эшләгән идем, Баулы шәһәрендә инде. Анда бер хәзрәт сөйләде шулай дип инде, тоже никах белән мөрәҗәгать иткәннәр. Монда инде наоборот килеп чыга. Монда егете христиан, а кызы муслимә килеп чыга инде. Муслимәнең мусlim теге бу муслимәнең кызны, видимо, ата-анасы алып килгән мәчеткә никах кылырга дип инде. Никах дөрес булмый, пока бу егет исламны кабул итми. Что для этого нужно сделать дип әйтә инде. Ну, надо ля илаха иллаллах әйтә, әйтергә. Яра дип, произнесу дип әйткән инде. Хәзрәт әйткән, әгәр дә син ля илаха иллаллах произнесешь, син обязан будет алайса җомгага йөрергә мәчеткә. Без сине мәчеттә күрергә тиеш булабыз. Аннары хәзер самый главный священника шалтыратабыз, фүлән кеше, фүлән кеше дип, исламны кабул итте дип әйтәбез ди. Ул әйтә, юк, кирәк түгел дип әйтте ди. Менә теге лә илаһ иллаллаһны аңлаткач, кеше менә күрдегезме? Шуның өчен аның мәгънәсен төшенергә кирәк. Нәрсә лә илаһ иллаллаһ? Ардыгызмы әле? Юк. Без армадык, сез армасагыз. Алхамдулилла. Теге Җил хәзрәт әйтә, сөйләгән кеше ул армый ди, теге тыңлаган кеше ара ул ди, күбрәк ди. Армадык. Аннары Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Аллаһу ахраҗакум мин бутуни уммахатикум ла тәгъламуна шәйъә ва җәгъәлә ләкум ас-самъа вәл абсара вәл әфидә ләгалләкум тәшкурун. Нахл сүрәсе 78 нче аять. Аллаһ Тәгалә сезне ди, ана карыныннан чыгарды ди. Сез ди бер нәрсә белмәдегез ди. Сезгә бирде ишетә торган колак, күрә торган күзләр, Һәм бирде йөрәкләр, ди, бәлки, шөкер итәрсез, ди. Умарта кортлары сүрәсе, 78 нче аять. Аллаһ Тәгалә шушы аятьтә безгә әйтә шөкер итергә. аңлата ни өчен? Ана карнында бит мин сезне барлыкка китердем, ди беренчедән. Сез юк юк без ди, без юк булмадык бит. И без бер нәрсә белмәдек. И шуннан соң Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә бирде? Ишетә торган колак, күрә торган күзләр, күз и йөрәкләр. И тәфсир галимнары әйтәләр шушы аяттән Аллаһ Тәгалә аерды ди өч агзаны монда. Аерып безгә әйтә ди. Күз, колак һәм йөрәк. И менә шушы өч агза белән кеше гыйлем ала икән. Шушы өч агза булмаса, кеше гыйлем ала алмый. Менә бу зур нигъмәт түгелме? Зур нигъмәт. И шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы зур нигъмәткә ди шөкер итегез ди. Ва мин рахматихи җәгалә ләкумул ләйлә вән нәһара литаскуну фихи ва литабтагу мин фадлихи ва ләгалләкум тәшкурун. Аның рәхмәтеннән, ди, сезгә төнне һәм көнне бар кылды, ди. Ни өчен ял итәр өчен көнне, төнне барка китерде? Көнне ни өчен барка китерде? Литабтагу мин фадлихи, аның фазыйләтләреннән эзләсеннәр дип, кәсеп итсеннәр дип. Вә ләгалләкум тәшкурун, бәлки сез шөкер итәсез, ди. Аллаһ Тәгалә шушы аятьтә безгә күрсәтә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән төн бар, көн бар. Ни өчен төн? Ял итәр өчен. Ни өчен көн? Кәсеп итәр өчен. Әгәр дә икесе дә булмаса или берсе булмаса, нишләр идек без? Ничек дөньяда яшәр идек? Шуның өчен Аллаһ Тәгалә ахырда әйтә, ләгалләкум тәшкурун, бәлки шөкер итәрсез, ди. Әл-Касас сүрәсе 73 нче аять. Ва вассайнал инсана бивалидәйхи Хамалатху уммуху вахна галя вахнин, ва фисалиху фи гамәйн, анишкур ли ва ли валидәйкә иләйәл масир. Лукман сүрәсе 14 нче аять Аллаһ Тәгалә әйтә. Без кешегә ди васыять итеп кылдык ди. Бивалидәйхи, бивалидәйхи, ягъни әти-әнигә изгелек кылырга ди. Чөнки ни өчен? Анагыз сезне ди Карынында, ди, авырлык белән авырлык өстендә йөртә, ди. Аннары ике ел имезә, ди. Еще авырлык белән алып кайта. Ике ел имезә. Шуның өчен миңа шөкер итегез, ди, һәм әти-әнигә, ди, рәхмәтле булыгыз, ди. Чөнки сез миңа кайтачаксыз, ди. Шул аятка карыйк, Аллаһ Тәгалә үзен беренче искә төшерде, икенчесе әти-әнине. Әти-әни каршында безнең зур, бик зур нәрсә бар, вазифа бар. Аларны хөрмәтләү, аларның сүзләрен тыңлау, аларга буйсыну, гөнаһлы эшләрдән башка. Гөнаһлы эшләргә беркая да буйсынырга ярамый, но изге эшләрдә без аларга буйсынырга тиеш. Ә үлгәннән соң безнең өстебездә алар өчен дога кылу. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, кеше җомакка кергәч, эләккәч индеме? Фәрештәләр килеп, аны алып китәләр өстәрәк дәрәҗәсенә. Тегесе аптырар, ни сәбәпле миңа шундый өстәрәк дәрәҗәсе микән дип аптырар бу. Аңар әйтерләр, Дөньяда булганда, ди, синең өчен, ди, балалар, ди, дога кылды, ди. Шул сәбәпле, ди, әт, сине Аллаһ дәрәҗәсен күтәрде, ди. Менә без дөньяда яшибез, үзебез намаз укыйбызмы? Укысак, әлхәмдүлилләһ. Ә үзебезнең балаларыбызны намазга өндибезме? Без балалар өчен кайгырабыз. Әлбәттә, бик яхшы, Аллаһ та безгә аны күңелгә салды. Квартир алып бирәбез. Йорт салып бирәбез. Бәрәңге тиеп, тиеп җибәрәбез. Ә ахират өчен кайгырмыйбыз. Ахиратта бит югалтсак, Алла сакласын. Мәңге бит югалтасың. Ә ахиратта югалту була ул, әгәр дә ул намазсыз китсә. Безнең өчен дога кылмыйча торса. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хадисе бар шундый, пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу әйтте. Кеше вафат булгач ди, гаммалар ябыла ди. Нәрсә ябылмый? Эштән башка ди. Безнең бит ике якта ике фәрештә язып бара. Коръәндә килә ул. Ун якта нәрсә язалар? Изгелекләрне язалар. Сул якка гөнаһны язалар. Кеше үлә икән, Ул ябыла. Кыямәт көндә безгә аны бирәләр, яисә алдан, ар, алдан, уң яктан, ул оҗмахлы була, ди. Арттан бирсәләр, сул яктан бирсә, ул тамыклы була, ди. Алла сакласын. Но гамәл дәфтәре ябылса да, ди, өч әйбердән башка аңар бар савап киләчәк, ди. Өч әйбер аңар, өч әйбер аңа савап китерә. Беренчесе изге бала калдырган булса, икенчесе садака җари калдырган булса, өченчесе файдалы гыйлем калдырган булса. Менә шушы өч әйбер аңа кабердә, кабергә савап китерә. Алыйк изге бала. Синең бер балаң бармы, икеме, өчме? Син аларны намаз укырга өйрәттең, и шушы балалар синең өчен дога кылалар. И сиңа кабергә савап бара. Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу хәдисләрендә килә, әгәр дә кеше газаплана икән кабердә, кеше дога кыла аның өчен, бигрәк тә балалар, газаптан, газапны киметә. Или вообще может газаптан азат итәргә. Шушы берәр кешенең дога сәбәпле. Әгәр дә ул анда кабердә ләззәтләнә икән, берәр кешенең дога сәбәпле ләззәтен арттыра икән. Менә безнең өстебездә көн саен әти-әни өчен дога сорау. Бигрәк тә намаз саен булса да яхшы була, намаздан соң. Ничек, кайбер кеше ана бетерми, ничек дога кылырга уйлый инде, анда ниндидер догалар укырга кирәк дип, арабча. Не обязательно. Алай укысаң яхшы, Но самое главное, я Раббым Алла, минем әти-әниемне кичер дип әйтсәң, менә шул җитәр. Гафу ит дисәң, кабер газабыннан сакла дисәң, таму газабыннан сакла дисәң, оҗмахка керт дип әйтсәң, менә шул җитәр. Даже я Раббым Алла, минем әти-әниемне гафу ит дип әйтсәң дә шул җитә, иншалла. Уже икән дә? Субханaka ва бихамдика ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк. Ничә минут бар? Азан әйт алайса.